ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең игътибарыгызга чираттагы видеожурналыбызны тәкъдим итәбез. Ул апрель айында Ярдәм фондында барган мөһим вакыйгалар турында сөйли. Сезнең белән мин Римма Гатина. Апрель айында Ярдәм милли ислам хәйрия фонды оешуга 10 ел тулды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов юбилей уңаеннан хәйрия фондына зур бүләк ясады. Инвалидлар өчен махсус эшләнгән автобус бүләк итте. Аллаһка мең шөкер. Үз аяклары белән йөрүдән мәхрүм кешеләр, күрмәүчеләр һәм ишетмәүчеләр хәзер мәдәни чараларга заманча һәм уңайлы автобусга утырып бара алачак. Ярдәм милли ислам хәйрия фондын Татарстан һәм Россия күләмендә генә түгел, БДБ илләрендә һәм якын чит илләрдә дә яхшы беләләр. Әлеге фонд Россиядә хәйриячелек өчен ил күләм бүләк алган бердән-бер ислам оешмасы һәм милли хәйриячеләр берлеге әгъзасы. Биредә кешенең нинди милләттән булуына, нинди дин тотуына һәм яшенә карап тормыйлар. Аларның барсына да ярдәм күрсәтелә. Кайчандыр бик авыр хәлдә калган, хәзер исә аякларында нык басып тора торган эшмәкәрләр дәрәҗәсенә җиткән кешеләр дә бар алар арасында. Әле дә фондның кайгыртуын тыеп яшәүче гаиләләр байтак. Фонд шулай ук ел саен зәкят һәм гышыр җыя, аны мохтаҗларга бүлеп бирә. Корбан гаетендә корбан ите өләшә. Рамазан аенда көн саен 1000-нән артык кешегә ифтар, авыз ачу оештыра. Бүгенге көндә Ярдәм фонды 10-нан артык социаль проектны тормышка ашыра. Хәйрия фондын төзү өчен кеше рухи яктан җитлеккән булырга һәм хәйриячелекнең асылын аңларга тиеш. Ярдәм фонды советы идарә рәисе Илдар хәзрәт Баязитов бүген 10 елдан артык алып барылган эшчәнлеккә шулай нәтиҗә ясый. Һәрбер мусульман кеше социаль яктан файдалы булырга тиеш. Һәм шундый эшләр белән шөгыльләнү өчен юмартлык кирәк әлбәттә. Һәм шушы безнең Ярдәм фондында эшләнелгән эшләр белән бер яктан канәгать, икенче яктан тагын да күбрәк эшләргә кирәк дип шулай уйлыйбыз. Һәрбер эшне Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләнергә тиеш, чөнки алай булмаса эш булып чыкмый. Һәрбер изге эшләрне кылган кешеләргә мин Аллаһ Тәгаләдән сорыйм, Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын изге эшләрне, һәм канәгать булсын. Чөнки Аллаһ Тәгалә риза булса, барысы да булачак. Ярдәм хәйрия фонды үз эшчәнлеген Левченко бистәсендәге 2 катлы агач Сөләйман мәчетендә башлап җибәргән иде. Анда кайчан барма умарта күче кебек халык гөш килеп торыр. Хәзрәтне Мәликә ханым Гыйльметдинованы күреп сөйләшер өчен чират торыр иде. Ярдәмдәге кебек заманча җиһазлар, компьютерлар, типографиядә, массаж кабинетлары да югал чакта. Искә төшерәсендә мәчетнең имам хатибы, Ярдәм фонды тормышка ашыра торган проектларның кураторы Илдар хәзрәт Баязитов җитәкчелегендә 2 катлы агач бинада шундый шартларда да нинди зур эшләр башкарылган дип хайран каласың. 98 елда Сөләйман мәчете ачыла. Иракта бер перспективасы булмаган мәчет дип беркемне барырга теләге булмый. Менә шул вакытта 2002 елны менә Билали Илдар хәзрәтнең дә шул мәчеттә имам булып, шушы бөтен эшләрне җитәкләп киткән 15 ел була. Тагы бер бәйрәм итәсе булыр Алла бирсә. Каршы түгелдер бит. Менә 15 ел менә перспективасыз, монда бер нәрсә шәп булмый, шундый караңгы бер җирак почмактагы мәчет дигән мәчеттә менә Мансур хәзрәт үзенең сорашында шулай әйтеп китә. Менә нинди матур эшләр башкарды. Мин bir vaqt Ilдар hәзрәт шалтырады. Җәлил хәзрәт сукырларның сине күрәсе киләде. Әйтә ярар иде күрәселәре килгәч диye. Шунда беренчесен килеп, анда вакыт сөйләп шок катты. Менә шунда нинди матур эшләр эшләнә, күпме башлангычлар бар. Шул елны Уразада Инсур Рәисовичкә кергә туры килде. Ул әйтә, 2 мәчеткә барасым килә Казанда диye. Нинди киңәш бирәсең дигәч, берсен белмим, мин әйтәм, берсен Сөләйманга барабыз. Менә эшләгәнне күрәсегез килсә, берсенә Сөләйман мәчетенә барабыз. Менә Аллаһның рәхмәте булсын.
Ул шул вакытта Сөләйман мәчетендәге проектларның тулы кешенә эшләп киткән вакыты Илсур Мечен Казан мэры итеп куелган елларга туры килә. Ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәге һәм Ярдәм мәчете комплексы да аның булышлыгы белән сафка бастырыла. Сезне чын күңелдән шушы зур бәйрәмегез белән, зур эшләрегез белән, бөтен социаль проблемаларыбызны алып эшли торган, бөтен тармаклардан күреп эшли торган эшне эшләгән өчен бик зур рәхмәт бөтенегезгә монда булган туганнарыбызга. Рәхмәтен белдереп, безнең Казан шәһәре мэры Илсур Раисович Мечен күп кайнар сәламнарын тапшырды. Рәхмәт хаты. Ярдәм хәйрия фонды эшчәнлеге Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин тарафыннан да югары бәяләнде. Илдар хәзрәт Баязитов Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең халкыбызга хезмәте өчен медале белән бүләкләнде. Бу еллар эчендә фонд республиканың һәм Россиянең дини, рухи гына түгел, социаль, әхлакый үзәгенә әйләнде. Күңел һәм йөрәк кушуы буенча фонд оештырган кешеләр арасында фонд президенты Илхам Исмәгыйлев һәм Мәликә ханым Гыйльметдинова да бар. Тантанада алар төрле оешмаларның бүләкләренә лаек булды. Her vakitte iş barışında, her bir ütkerilen durgan şaralını görüp deyip her vakitte yaşayız. Kendilik yaşayışımızda rahmet sözlerini her vakitte jitkizemiz. Her vakitte da etilen durgan sözlerimizden şunlarga tutalып kalamız. Çünkü nindi mahallede, nindi iratlar bulup her vakitte işçiligimizden alıp bargan vakitte bulsa da bizning aramızda fondның uyushtiruvchilarının birisi Malika hanım. Şoğa göre sizge zor rahmetlerini aytib, her vakitte aytib kele bardı günde. Bunu bugünkü günde ayırın. Çünkü fondның işçiligi sizden başka mümkün түгел. Siz аларның апалары да Мәликә ханым җитәкләгән ярдәм тернәкләндерү үзәге үз аягы белән йөрүдән мәхрүм булганнар, күрмәүчеләр һәм ишетмәүчеләр белән эшли. Тантанада кайчандыр Мәликә ханымда Коръән укырга, ислам нигезләренә өйрәнүчеләр дә бар иде. Алар үзләренең ихлас теләкләрен җиткерде. Тантанада шулай ук Ингушетиядан һәм Дагыстаннан килгән дин кардәшләребез фондны бәйрәм белән котлады. Төркиянең вице-консулы ярдәм хәйрия фонды эшчәнлеген югары бәяләп үтте. Бу көнне ярдәм дигән серле сүз барсында үз тирәсенә туплады. Ярдәм бит ул бер гаилә кебек. Ярдәм фонды берничә гасыр дәвамында хәйрия эше белән шөгыльләнүчеләрнең мәшһүр традицияләрен дәвам итүче булып тора. 10 ел тарих өчен зак вакыт булмаса да, аның эш тәҗрибәсе башкалар өчен кызыклы. Ярдәм итүгә багышланган, ятим балаларны тәрбия итүгә багышланган диссертация якланды. 20-нче еллардагы булган хәлләр. Мин менә шушы совет председателе буларак әйтә алам. Менә хәзер 15 еллык тарихыгыз ул диссертация яклауга лаек. Шуннан да эшләгән эшләр күп, эшләгән эшләр гүзәл. Аларның нәтиҗәсе шул. Ул милләтебезне саклауга, дәүләтчелегебезне торгызуга, телебезне чын мәгънәсендә аякка бастыруга юнәтелгән. Шунлыктан менә бу эшне мин кирәк дип саныйм, фәнни нигезгә салырга, һәм фәнни нигезгә салып, эшебезне тагын да зуррак дәрәҗәдә дәвам итәргә. Бүгенге көндә ярдәм фонды үссен. Ниятләгән проектлар тормышка ашын өчен иганәчеләр һәм фондның дуслары ярдәм күрсәтә. Алга таба да без эшләгән игелекле эшләр фонд гербында сүрәтләнгән көнбагыштагы ырлыклар санынча булсын. Җәзаларны үтәү буенча федераль хезмәтнең Татарстандагы идарәсе каршындагы иҗтимагый совет утырышы ярдәм фондында узды. Әлеге фонд иректән мәхрүм ителгәннәргә рухи, дини тәрбия бирү юнәлешендә мөфти урынбасары Илдар хәзрәт Баязитов җитәкчелегендә зур эш алып бара. Дингә килеп кабат иректән мәхрүм итү урыннарына кире кайту очраклары бик аз. Шуңа күрә бу юнәлештәге эшне көчәйтү, мәчетләргә йөрүчеләрнең санын арттыру көн үзәгендә тора. Безнең бурыч мөмкин кадәр күбрәк кешенең игътибарын дингә җәлеп итү федераль хезмәтнең Татарстандагы идарәсе җитәкчесе Дафит Хамадишин. Аның нәтиҗәләре бар. Без аның яхшырту өстендә һәр вакыт эшлибез. Минем уйлавымча, без бу мәсьәләне һәр вакыт күңелдә тотабыз икән, аның өстендә эшлибез икән. Бөтенебез менә бергәләп яхшы нәтиҗәләргә ирешербез дип уйлыйм. Ул җәзаларны
үтәү урыннарыннан чыккан кешеләр яңадан кире кайтмасалар, менә шул аның бер яхшы нәтиҗәсе булып тора дип әйтәсем килә. Отырышта Ярдәм фонды советы идарә рәисе Илдар Хәзрәт Баязитовның иректән мәхрүм ителгәннәргә рухи дини тәрбия бирү юнәлешендәге хезмәте югары бәяләп үтелде. Ул Россия җинаять башкару системасы эшчәнлегенә керткән өлеше өчен көмеш медаль белән бүләкләнде. Бүгенге көндә Татарстан колонияларында ислам динен тотучы 600-дән артык кеше бар. Алар намаз укый, колония карамагындагы мәчеткә, намаз уку бүлмәләренә йөри. Гомумән алганда, дин тотучыларның кәефе яхшы. Алар белән махсус әзерләнгән имамнар эш алып бара. Җәзаларны үтәү буенча федераль хезмәтнең Татарстандагы идарәсе каршындагы иҗтимагый совет рәисе Рафаэль Дәүлиев та иректән мәхрүм ителгәннәргә рухи тәрбия бирүнең мөһимлеген ассызыклап үтте. Апрель башында Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Казан шәһәренең Мәскәү һәм Киров районнары мөхтәсибәте имамнары белән очрашты. Аралашу барышында Камил хәзрәт Хәнәфи мәзһәбенең асылы хакында сөйләде. Ул халыкта гыйбадәтләрне үтәүгә кагылышлы сорауларның күп булуын әйтте. Бу сорауларга җаваплар киләчәктә Татарстан Диният нәзарәте гөләмәләр шурасы тарафыннан җыентык булып бастырылып чыгарылачак. Очрашуда шулай ук өмә ясап, хәзердән үк мәчет яннарын тәртипкә китерергә чакырдылар. Сөекле пәйгамбәребез чисталык иманның яртысы дигән. 15 апрельдә Ярдәм мәчетендә дә зур өмә узды. Изләгән капчык шүпчәр җыелды, агачлар киселде. Бөтен территория ялт итеп җыштырылды. Дини рухи тәрбияне яшьтән бирүнең никадәр нәтиҗәле булуын без апрель башында Казанның Мәҗәни мәчетендә узган Коръән бәйгесендә аңлап кайттык. Сөембикә энеләре һәм сеңелләре бәйгесен хөрмәтле абыстаебыз, Татарстан мөслимәләренең Мөслимә иҗтимагый оешмасы рәисе, Мөслимә гәҗите баш мөхәррире Әлмира апа Азиятуллина 20 ел буена оештырып килә инде. Безнең төп максатыбыз җәмәгать. Безнең киләчәк буын әдәп әхлаклы булып үсәргә тиеш. Чөнки менә сакап китте, нинди галимнәр анда, нинди мирас анда. Гаҗәеп бит. Шуларны белгән бала, әлбәттә ул бөек шанлы, данлы татар халкына ихласлы күңел белән хезмәт итәчәк. Ул көнне Мәҗәни мәчетендә чын мәгънәсендә Коръән бәйрәме булды. Татарстан районнарыннан, Удмуртия, Самара һәм Ульяновск өлкәләреннән 500ләп баланы җыйды бу бәйге. Кайчандыр Сөембикә энеләре һәм сеңелләре сафында булган. Хәзер инде үзләре 2-3 бала үстереп яткан әниләр һәм әтиләр белән дә очраштык без ул көнне. Әле бу бәйге беренче адымнарын гына атлап киткән вакытта мәртәбәле жюридан расыларның белемнәрен һәм Коръән уку осталыгын бәяләгән Рәшидә абыстай Исхакый дәвамчылары белән дә сөйләштек без. Мондый Коръән бәйгеләренең баланың шәхес булып җитешүенә йогынтысы, кыз балаларны тәрбияләүдә, гаилә корырга, әни булырга әзерләүдә Коръәннең роле турында да фикерләштек без. Әлеге конкурста 2 тапкыр катнашкан. Хәзер Коръән каләм проектын гамәлгә ашыручы Йосыф Гыйләҗев бу бәйгеләрдән безнең киләчәгебез күренә дип саный. Elhamdülillah özümüzde üsüp jitip әти булып, әни булып яши башладык. Һәм шушы вакытта гына беләсең икән ул балаң әйтәләр бит, бала ул гомерне синең алга барышың диләр. Һәм шунда әти әнинең сине алып килүе ул горурлык. Синең монда катнашуың һәм урыннар алуың ул горурлык. Кайчандыр Сөембикә энеләре һәм сеңелләре сафында булган Казан кызы Ләйсән Бикчәнтәева хәзер инде хәләл җифете белән 2 угыл тәрбияләп үстерә. Коръән бәйрәменә Бикчәнтәевләр гаиләләре белән килгән иде. Бу бәйге балаларга Коръәнне өйрәнер, белем алыр өчен этәргеч булып тора. Үзегез беләсез, балалар күбрәк бер-берсеннән карап өйрәнергә омтыла. Монда Аллаһ ризалыгы өчен балалар шушында килеп Коръәнне, дини белемнәрне күбрәк өйрәнеп, Аллаһ Тәгаләгә якынрак булсын дигән ният белән йөрибез диде Ләйсән ханым. 2 кызына дин гыйлеме биргән, Коръән уку бәйгеләренә алып биргән, хәзер инде оныкларына дин сабагын төшендерүче мөселман журналисты Вәсилә апа Рахимов белән дә сөйләшеп алдык без. Балаларның дин гыйлемен өйрәнүе, сүрәләрне ятлавы кичкенә вакытта уңай була дип саный ул. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. İyi şartlarında koya yaşasan da alıp barığa bula. Meşit bilen yeneşede tırıp da yine Rusça sileşip, başka tilde sileşip uzunun dinini isep kalmışsın iken meşit senin iyine kırıp dinini anlatmayı. Barı tek idege şartlardan hem ata ananın tileginden tıra. Mine bugünkü başlap cibergende de festivalini şu sözler eğitildi. Bütün ırlıkны salına muhabbet ide. Mektepte, meçitte balalarga bik matur sözler eğitile, bik matur vaazlar eğitile, ahlak terbiyesi göstertile. Ama bu ide devam etmeyken bu ırlık ucum vermey. Şuna göre ide de tiyişli şartlar bulurga tiyiş. Mine meşit medreselerde, min yakşam mekteplerinde okutkan okuducular bilen sileşkenim var. Alar eyteler, ey okurga küp kileler. Ama ide şuşu devam etmey bittiler. Mine anın en asılı ide de devam etirge tiyiş. Neydigine возрасттагы балалар юк монда. Гасыр абыстайы Рәшидә Исхакыйның дәвамчысы Исламия ханым Ибрахимова белән исламда кыз балаларны тәрбияләүгә зур игътибар ителүе, Коръән гыйлеме бирү турында сөйләштек тә инде без. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Amma ba'd. Kız balalarını tərbiyələu bik mühim. Çünki eminim məsələn özüm 6 qızım var imiş. Alarını kiçkinədən şu İslamda tərbiyələb, alarını Allahdan qorxu niyə bilən ailəyə əzirlərə ənilər üçün bik zor vəzifə indi o. Bulaşaq, Allah bir bulaşaq xatınlar, bulaşaq gelinlər inşallah. Şuna görə bizim əhəmiyyət Allah Teala qoşqan şey tərbiyələu, Peyğəmbərimiz qoşqan şey tərbiyələu. Məşidlərdə təfsirlərini ötəb, Allah Teala nərsə qoşqan balalar üçün, nərsə qoşqan ənilər üçün, nə şu Qur'anın ayətlərinin məğnələrini də ötəbiz biz məşidlərdə. Самар өлкәсенең Камышлы, Кләүле, Исаклы районнары имам мөхтәсибе Габдулла хәзрәт Мөхәммәд Кәрим конкурс башланганнан бирле балаларын бирегә алып килә. Йөзләшә чакрымнарны узып, Казанга бәйгегә килергә нәрсә итерәсең безнең дин кардәшләребезне? Bizni birinchidan bolalarımızga tergiş bire, elbette üzeri aralaşu, Müslüman kardeşlerimizler, alarının qiziq sunu, üzeri bilmegen nerselerini öğrenirler deyip ümitlenemiz Allah nasip etse. Elbette alar indi Kazan başkalabızında küresleri ile, alar ansı da bir tergiş bulup sanalım. Küreler Müslümanlar kübiken, kardeşler kübiken, eligisi vakitte balalarımız kirip oturdular da, üzerine dost işaret tapıp, üzeri aralaşıp, kim küp mü bilgenliğin, nindi sıralarga cevap vereceğine katlı sileşip aldılar şu vakit, kıskağına vakit içinde. Кыскасы яшьтән дин гыйлеме бирелгән арысларның ихлас һәм самими тавыш белән Коръән аятларын укуларын рәхәтләнеп тыңлап кайттык без. Бу бәйгедә Казандагы Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды каршындагы Коръән өйрәнү мәркәзе шәкертләре алдынгы урыннарны яулады. Әлеге бәйгеләрдә катнашкан малайлар һәм кызлар алга таба белем алып, Коръән хафизлар, галимнәр булып җитешә. Аллаһ Тәгалә бу игелекле эшләрдә әҗрен бирсен. Апрель ayında Ярдәм Хәйрия фонды карамагындагы Коръән хафизлар әзерләү үзәгендә шәкертләр үзләренең 1 ел дәвамында нәрсәгә өйрәнгәннәрен күрсәтте. Кемдер 2 җүз өйрәнгән, ә кемдер инде Коръән хафиз булырга әзерләнә. Ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәге директоры Мәликә ханым Гыйльметдинова Ноябрьск шәһәрендә узган экология балалар күзләре белән дип аталган төбәк форумында катнашты. Бу форумда физик мөмкинлекләре шикле булган балаларны тернәкләндерү турында фикер алыштылар. Ярдәм тернәкләндерү үзәге һәм гаилә учагы балалар йорты эшчәнлеге югары бәяләп үтелде. Форум барышында Ярдәм фонды белән Ноябрьскиның үзенчәлекле балалары иҗтимагый оешмасы арасында ике яклы килешү төзелде. Ул авыр тормышка дучар булган кешеләргә ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Ярдәм фонды Яшь йөрәкләр проекты белән берлектә хәйрия концерты үткәрде. Концерт Теләче районы Иске Җири авылында урнашкан гаилә учагы балалар йортына булышу максатыннан оештырылды. Татар эстрадасының яшь йөрәкле башкаручылары моңлы җырлары белән сөендерде. Апрель ayında Ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәгендә ишетмәүчеләр һәм начар ишетүчеләр өчен курслар узды.
Курсларда шөгыльләнүчеләр 2 атна эчендә күп һөнәрләр үзләштерде. Гарәп әлифбасын өйрәнде, җомга көннәрендә вәгазь тыңлап, ислам турында мәгълүмат туплады. Күпләр биредә намазга басты. Лекцияларны, җомга вәгазьләрен ишарәләр теле белән тәрҗемәче Рәйсә апа Сабирҗанова аңлатып барды. Ул гомер буе ишетмәүче кешеләр белән эшләгән. Курсларга да ишетмәүчеләрне ул чакырган. Менә хәзер без ярдәм мәчетенә йөри башладык, курслары да укыйбыз. Безнең ишетмәүчеләргә мин кул белән аларга аңлатам, вәгазьләр тыңлыйбыз, җомга намазларында вәгазьгә килеп. Бу вәгазьләр мин исәплим, что ул ишетмәүчеләргә бик ярдәм итә, бер-берсенә аңлатабыз, хәрефләр өйрәнергә. Алла бирсә, киләчәктә шул Коръән кагыйдәләрен, сүзләрен дә өйрәнергә насыйп кылсын безгә Аллаһ. Ярдәм мәчете имамы Ибраһим хәзрәт Шаһимәрдәнов ишетмәүчеләрнең якын дустына әйләнде. Ул аларга гарип әлифбасын өйрәтте, җомга көннәрендә вәгазь сөйләде, ислам дине турында мәгълүмат бирде. Ярдәм мәчетендә ишетмәүчеләр өчен җомга вәгазьләре көз айларыннан бирле үткәрелеп килә. Сүз уңаеннан шуны әйтергә кирәк. Төркиядә мондый вәгазьләр үзәк телевидение аша күрсәтелә. Һәрбер кеше ул бәхетле булырга тели, җәннәтле булуын тели. Ләкин Аллаһ Тәгалә төрле кешеләрне төрлечә сыный. Ләкин шуңа карамастан, менә ул ишетми торган кешеләр, алар ишетмәсәләр дә, сөйләшә белмәсәләр дә, алар да бик теләп монда килеп өйрәнәләр, тырышалар. Инде без дә инде аларга булышабыз инде. Курсларга килүчеләрнең күбесе өлкән яшьтә инде. Ислам диненә кагылышлы белемнәр алу, намаз укырга өйрәнү аларга җан тынычлыгы биргән. Моңарчы намазны физиаратка дип аңлаган апалар һәм абыйлар хәзер инде үзләре фарызларны үтәп барырга тырыша. Җае чыккан саен әлхәмдүлиллаһ дип әйтеп куя. Психолог Алина Хакимҗанова курсларга килүчеләрне хыялланырга, фикерләрен башкаларга җиткерергә өйрәткән. Аларның эчке дөньясын ачарга омтылган. Ишетмәүчеләр дәресләрдән бик канәгать калган. Беренче эшли башлаганда миңа бик кыен, чөнки ишетмәүчеләр белән эшләп булмыйдыр иде инде. Алар миңа бәлки бик катышан та бетмиләре, аннары иялешмәгән килеш алар дәрестә нәрсә алардан килә икән дә аңламыйча утыралар. Менә утыралар да инде һәм ничектер әйтим, менә дәрес бармы дигән шикелле беренче көнне. Ничектер куркалар үз турында сөйләргә. Һәм менә бер дәрес, икенче дәрес, өченче дәрес булгач, менә бүгенгә инде бер атна үтте, атнаның ахырына мин күрәм, алар инде рәхәтләнеп сөйләшә алалар. Алар миңа ышаналар. Уку-укыту эшләре буенча урынбасар, йорт һәм кул эшләренә өйрәтүче Ләйсән Гарифуллина да ишетмәүчеләр белән уртак тел тапкан. Йорт эшләре бүлмәсендә ишетмәүчеләр эшләгән матур-матур әйберләрнең саны артты. Кул эшләре белән шөгыльләнү аларны тынычландыра. Алар нәрсә беләндер кызыксына башлый. Дәресләр бик матур дустана мөхиттә уза. Икенчедән, әлеге һөнәрләр белән шөгыльләнү аларның кулчукларына файдага. Бу аларның сөйләм телен үстерә һәм бармаклары яхшырак тыя башлый ди Ләйсән Гарифуллина. Күренеп тора, бу курслар ишетмәүчеләр өчен бик файдалы булды. Бүгенге көндә иң җитмәгән әйбер ул аралашу. Алар монда бер-берсе белән аралашты, дуслар тапты. Өстәвенә ишетмәүчеләр ярдәм фонды хәйриячеләре кибетенә барып, баштан аяк киенеп кайтты. Шулай итеп, ярдәмдә ишетмәүчеләр белән эш бер системага салынды. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен апрель аена әзерләнгән видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда сезне традицион имам сүзе сәхифәсе көтә. Без сезнең белән саубуллашабыз. Һәм Рамазан аенда ярдәм мәчетендә булачак ифтарларга көтеп калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Alhamdulillahi Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala khayri halqillah Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem tasliman amma ba'd. Mümin Müslüman kardeşlerimiz, Allah Hak Subhanahu Teala'nın rahmeti bilen tağın tövbe kuruşlarımızı nasip eylegan iken Rabbimiz. Bir-birimizni uluq selam bilen selamlaygalı. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Mümin Müslüman kardeşlerimiz, şu bereketli mizgillerde sizning bilan bir aktual masalaga ko'z solaygali. Bir asıl ma'noni tushunik. Ul da bo'lsa bola tarbiyasine ko'z solaylik.
Әйе, бала тәрбиясенә килгән вакытта җәмәгать ата-ана әйтә башлый. Менә мәктәптә дөрес гыйлем бирелми, менә башка җирдә дөрес үрнәк күрсәтелми. Башкасы алай, ансы болай дип. Ә башка җирдән асыл мәгънә ята микән баланың тәрбия алуында? Әллә инде киресе микән? Бу асыл мәгънәне аңлау өчен бер кыйссага тукталыйк әле сезнең белән. Көннәрдән бер көнне бер ата әзерле икән җәймә һәм дә инде капчык тегә икән. Кичкенә улы йөгереп килгән дә сорый ди: "Эй, әти, нәрсә эшләвең? Син нәрсәгә әзерләнәсең?" дигәч, әтисе әйтә ди: "Улым, менә дәвәтиң картайды инде. Мин менә җәймә тегәм һәм капчык тегәм. Шушы җәймә белән капчык белән үзен идән чыгарып җибәрергә" ди. Улы әйтеп куйган: "Эй, әти, миңа да җәймәнең яртысын калдыр әле, һәм миңа да дип бер капчык тегәл" ди. Әтисе гаҗәпләнеп сорый: "Улым, нәрсәгә кирәк булды соң сиңа шушы җәймә һәм капчык дигәч?" Улы нәрсә дип җавап кайтара? "Әти, мин сине куып чыгарган вакытта да шушы капчык белән җәймә әзер булсын өчен сорауым дип әйтеп куймасынмы бала?" Димәк, җәмәгать, иң асыл үрнәкне, иң асыл мисалны бала иң беренче идә алу икән. Шуңа күрә җәмәгатул муслимин һәммәбез дә үрнәк булыйк. Һәммәбезгә дә Аллаһ Субханаһу тәгалә мөмкинлек бирсә иде, киләчәк буыныбызга тиешле, хәерле үрнәк күрсәтеп, шул сәбәпле дөньяда дөнья бәхетенә, ахират сәгатендә ахират бәхетенә ирешүебез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.